Аллага шөкер, яңа илләрдә яңа газлар белән кулланабыз. Ләйсән Әхмәдиева күп балалы әни. Май айында янгын чыгып, өйләре көлгә әйләнгән. Менә хәзер яңа йорт торгызып, шатланып йөргән көннәре. Газ печи, уңайлы, шундый современный, өйне җылыта торган. Монсы инде безнең мунчага бара торган. Әхмәдиевлар белән бергә Ләйсәннең икенче төркем инвалид әтисе дә яши. Канун буенча газ керткән өчен аңа субсидия тиеш. Куандык инде. Шул хәтта расходлар чыгарып эшләгәч, аны хәтле яңадан кире акча кайта дигән сүз бит инде. Ярдәм бик әйбәт, Аллага шөкер. Бер генә тапкыр бирелә торган субсидияне Бөек Ватан сугышы ветераннары, беренче һәм икенче группа инвалидлар, сәламәтлек мөмкинлеге чикле баласы булган гаиләләр ала. Шулай ук күп балалы һәм кереме бер кешегә 10 мең сумнан азрак булган гаиләләр дә аңа дәгъва кылырга мөмкин. Әмма субсидия күләме 80 мең сумнан артмый. Яңа өйне салганда инде аның чыгымнары да бик күп. Без инде газ керткәндә 100 меңнән артыграк чыгым киткән иде инде. Һәм шушы программа буенча 80 мең кайта дип әйттеләр. Балтач районында 40 йорт хуҗасы субсидия алырга теләк белдергән инде. Газны йортка гына түгел, мунча яки хуҗалыктагы башка биналарга керткән өчен дә кайбер категория кешеләр өчен субсидия каралган. Договор подряда булырга тиеш, выполненных работ, акт выполненных работ инде газ тарафыннан, аннары соң аларның түләү кагазьләре, менә газ оборудованиеларның паспортлары булырга тиеш, түләү чеклары булырга тиеш. Яңадан үзләренең личный персональный данныйлар. Татарстанда хуҗалык чигенә кадәр бушлай газ трубасы сузу программасы узган ел башланды. Бер ел эчендә 1600 шәхси йорт янына газ үткәргеч китерелгән. Татарстан была проведена инвентаризация. Татарстанда йорт территориясе чигенә кадәр газ трубасы сузу махсус план буенча бара. Ул бушлай. Килеп туган вәзгыятьтә дә эш тукталмаячак. План буенча эшләргә ниятлибез. Әлеге субсидия газ керткән өчен бер йортка бары тик бер генә тапкыр бирелә. Аны алу өчен яшәү урыны буенча социаль яклау бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризалар бу елның 1 декабренә кадәр кабул ителә. Илгиз Шәкүров, Гадел Мендубаев, Яңа Гасыр каналы.